Demek ülüş, zor, bulyon, anar şey, tatar şey, tağın nasıl? Губадья. Hem gubadiye değil mi? Так. А губадья у вас с мясом или с куртом? Kurt bilen. Hörmetli dostlar, biz hazırki vaqtda Şirik Ko'lda o'rnashganmiz. Bugun bizning zo'r bayram hamda şuşu zo'r bayramga bizning shu Tubatay uyushmasi qo'shildi. Ham bizning tip şuşu işimiz ol Tatar jamiyatida mana shu Tatar brendin olg'a itaru, olg'a үстерү дип әйтәсем килә. Һәм әле күптән түгел генә безнең татар егетләре шундый зур проектка алынды. Һәм менә сез минем артта күрәсез, менә шушындый матур милли үзәкләр, милли бизәкләргә бай шушындый Түбәтәйне. Һәм инде без монда шушы эшпишмаклар булсынмы, бавырсак булсынмы, гомумән әйткәндә татар кулинариясендә татар ашларының иң популяр ризыкларын сатабыз. Һәм кешеләргә шушы традицияләребезне җиткерәбез. Һәм шулай ук төп үзенчәлек булып, менә шушы стаканчикларга сез игътибар итә аласыз. Шушы стаканчикларга безнең татар җәмгыятьчелеге һәм дә безнең бөек шагыйрьләребезнең нашы шигырьләре. Минем кулымда туган тел, ягъни Габдулла Тукайның шундый матур шигыре, ул безнең татар халкының гимны булып тора. Һәм әлбәттә шушы матур бизәкле стаканчик бик тә үзенчәлекле һәм бик матур. Үзем дә бик рәхәтләнеп шушы стаканчиктан чәй эчәм. Безнең нашы универсиададан соң күп кенә туристлар килә, кызыксыналар татар мәдәнияте белән, татар культурасы белән, татар ашлары белән. Һәм дә миңа калса, менә мондый шаралар һәм дә менә шундый Түбәтәйләр, алар безнең мәдәниятебезне, безнең татар милли ашларыбызны алга таба үстерергә, шундый бер омтылыш бирергә тиешләр.